Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез, бүгенге чыгарылышның төп темаларына күчәбез. Бөгелмәдә беренче мәктәп базасында Россия халыклары бердәмлеге елына багышланган фәндә балалар исемле кече яшьтәге мәктәп укучыларының 5-нче ачык муниципаль фәнни гамәли конференциясе булып узды. Анда укучылар фән, техника, социаль практиканың төрле өлкәләрендә үзләренең эзләнү һәм проект эшләренең нәтиҗәләрен тәкъдим иттеләр. Тулырак алдагы материалда. Беренче мәктәптә кеше күп. Биредә фәндә балалар фәнни гамәли конференциясе уза. Чара 1 һәм 4 сыйныф укучыларының интеллектуаль һәм иҗади потенциалын үстерүгә ярдәм итә торган шартлар тудыру максатында үткәрелә. Традицион конференция инде 5-нче ел үтә. Монда гади балалар түгел, бу безнең башлангыч сыйныф укучылары. Алар бик актив, әмма алар өчен конференциялар бик аз оештырыла. Шуңа күрә без уйладык та 5 ел элек конкрет шушы балалар өчен бу конференцияны оештырдык. Фәнни гамәли конференциядә 8 секция эшли. Аларда 100дән артык укучы катнаша. Барысы да җиңү өчен тырыша. Укучылар, педагоглар һәм фәнни җитәкчеләр белән бергә үзләренең проект һәм тикшеренү эшләрен тәкъдим итә. 2 сыйныф укучысы Глеб Суворов конференциягә үз куллары белән җыелган самолетны алып килгән. Дамы и господа, добро пожаловать на борт рейса SCH-1 авиакомпании Suvorov Airlines. Мы рады видеть вас сегодня с нами. Собственно, идея родилась из-за того, что я... Мин аэропортта эшлим. Шуңа күрә идея да моңардан килеп чыкты. Улым робототехника түгәрәгендә шөгыльләнә. Алар анда дроннар турында кызыксына. Тематика аңа кызыклы. Шуңа күрә самолет ясарга булдык. Сатып алынган балалар уенчыгы түгел, аны үз куллары белән ясады ул. Барысында үзе эшләде. Мин бердән-бер әйттем. Канатның аэродинамикасын алыштырырга һәм модель очачак дип кенә. Амалия Абрамова йомырка турында проект әзерләгән. Ул аның белән берничә тәҗрибә үткәргән һәм нәтиҗәләре турында сөйли. Приготовила проект. Мин йомырка турында проект әзерләдем, тәҗрибә ясадым, төрле нәтиҗәләр килеп чыкты. Бик кызыклы, миңа табигатьнең бу мөгъҗизасы бик ошады. Мин күкәйне банкага тыгып, ул анда берничә сәгать яткач анда серкә салдым һәм ул резинага әйләнде. Укучылар тарих һәм туган якны өйрәнү, медицина, химия, биология, физика һәм туган тел темаларын сайлаган. Фәнни гамәли конференция нәтиҗәләре буенча җиңүчеләр билгеләнде. Кайбер секцияләрдә беренче урыннарны бер генә түгел, берничә проект яулады. Призерларны һәм лауреатларны исемле дипломнар белән бүләкләделәр. Айсылу Миңнебаева, Ямьяхин, Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт компаниясе. Әлмәттә Нота яшьләр симфоник оркестрының язгы сессия интенсивы старт алды. Программа кысаларында Библионефть киңлегендә Джованниның кыллы уен кораллары күргәзмәсен тәкъдим иттеләр. Килүчеләр кыллы инструментлар һәм аксессуарлар ассортименты белән танышып кына калмады, экспертлар белән киңәште һәм лекцияләр тыңлады. Аларның берсендә без дә булып кайттык. Если какие-то есть нюансы, которые можно поправить быстро, же он как мастер видит, что это можно сделать быстро и что-то изменится в лучшую сторону с вашим инструментом, ему можно обратиться. Правильно ведь? Да. Интенсив кысаларындагы беренче лекция скрипканың тарихы, формулашу һәм эволюция турында иде. Аны кыллы уен кораллары буенча эксперт Иван Фадеев үткәрде. Ул аның гади халык уен коралыннан оста эшләнмәгә кадәр юлы турында сөйләде. Скрипка ясау элек сер итеп сакланган һәм остадан укучыга шәхсән тапшырылган. Первое упоминание вообще струнно-смычковых инструментов, которые отразились у нас, собственно, в нашей мировой истории, это 1000 год нашей эры. Вот там впервые стали изображаться инструменты, старинные инструменты, это так называемые протоинструменты, тогда еще скрипки не было. Нота яшьләр симфоник оркестры Нефтче мәдәният сарае базасында 2024 елда оештырыла. Коллектив составында Әлмәт, Ознакай, Лениногорск, Түбән Кама, Яршаллы балалар музыка һәм сәнгать мәктәпләре укучылары, Әлмәт музыка колледжы студентлары, иллюстраторлар һәм кураторлар, профессиональ музыкантлар чыгыш ясый. Шушындый интенсивлар елына 2 мәртәбә уза. В рамках этого интенсива мы будем учить... Әлеге интенсив кысаларында без Алексей Толстой әкияте буенча Алтын ачкыч исемле музыка спектаклен өйрәнәчәкбез. Бу музыкаль спектакль Татарстанда башкарылучы беренче спектакль. Безнең бу композитор белән әле эшләгән юк иде. Ул партияләрне бирде. Без хәзер балалар белән өйрәнәчәкбез һәм ныклап әзерләнәчәкбез. Партитуру он передал партии, мы сейчас с детьми и со взрослыми тьюторами все это выучим. Это его прародитель, один из так называемых ветвей барочных смычков.
Махсус интенсив үшін скрипка ұстасы Гнесиных исеміндегі Россия музыка академиясының қылы жеплі инструментлар реставраторы Никита Семенов шақырылған иді. Ол еш артистларның инструментларын қорады, консультациялар үткәрді һәм керек болғанда вақ ремонт ясады. Өзінің ойын құралын Диләрә Пленовада күрсәтті. Мұндай белгечләр белән аралашу музыкантлар үсешендә зур роль уйный дип ассызыклый. Мондый лекциялар безгә бик кирәк, чөнки без музыкантлар буларак камилләшәбез, үсәбез. Бу бик кызык. Подобный смычок мы можем увидеть вот. Это контрабасовый смычок, который использовался Доменико Драгонетти. Әлеге чараның нәтиҗәсе булып музыкаль спектакль булачак. Ул ДК Нефтьчедә 3 апрельдә планлаштырылган. Анда керү бушлай, алдан регистрация үтәргә кирәк. Алсынуриева, Лия Муратова, Яңалыклар вакыты, Учельма телекомпаниясе. Алар кора алтын белгечләренә түгел, тамашачы йөрәкләрен яуларга да оста кешеләр. Колабызда зур масштабта Татнефть профсоюзының талантлар фестивале 2026 гала концерты узды. Быел вакыйга аерым мәгънәгә ия булды. Ул Россия халыклары бердәмлеге елы һәм Татарстанда хәрби һәм хезмәт батырлыгы елы кебек ике мөһим теманы берләштерде. Быел жюри 2 көн дәвамында узган сайлап алу этабында 182 номер караган. 400-дән артык катнашучы бу иҗат бәйрәменең бер өлеше булган. Иң яхшылары исә зур сәхнәдә концерт программасында яңадан чыгыш ясау мөмкинлеге алган. Сәхнәдә чыгыш ясау биредән башлана. Кемдер үзен рәткә китерә, монда инде үзләренең гримлар талар, әмма кемдер җырларын кабатлый, биюләрен һәм дә инде үзләренең номерларын кабатлап утыра. Һәркем фестивальнең нәтиҗәләрен зарыгып көтә. Сәхнәдәге һәр якты номер артында артистның таланты гына түгел, зур оештыру эше дә тора. Беренчел профсоюз оешмалары рәисләре үз командаларының чын продюсерлары булды. Нәкъ менә алар хезмәттәшләрендә очкын күреп, репетицияләр белән ярдәм иткән һәм коллегаларны берләштергән. Безнең профсоюз председателе Якаева Венера Фаритовна. Ул безне оештырды, Чакырды безне монда. Бер цехтан талантларны җыйды. Безнең профсоюз һәр ай сайын берәр нинди дә бәйрәм оештыра. Мәсәлән, кыш көне безнең лыжалар, ноябрь аенда теннис, декабрьдә бүтән төрле менә март аена безнең һәр вакыт фестиваль туры килә. И һәр вакыт безне движениедә тота профсоюз. Гел поддерживать итәләр. Менә төртеп торалар безне. Күп кенә катнашучылар өчен фестиваль сәхнә генә түгел, Татнефть компаниясенең барлык почмакларыннан килгән танышларның очрашу урыны. Монда форумнар һәм өйрәтү слетлары буенча кичәге коллегалар чыгыш арасындагы иҗади көндәшләргә әверелә. Инде 3нче ел рәттән иҗат тормышында кайнаучы Илнур Мортазин бар тик югары бүләккә генә өметләнүен белдерә. Үзеңнең предприятие уровеньда да түгел, башка предприятие уровеньда да күрсәтергә була. Үзеңне күрсәтәсең, башка кешеләрне карыйсың дигәндәй кебек. Һәм инде чагыштырып була. Урысча дип әйткәндә, есть к чему стремиться. Нәтиҗәдә исә нәкъ Түбән Кама предприятиеләр комплексы җыелма командасы талантлар фестивале 2026 Гран-при күчмә кубогына ия булды. Беренче дәрәҗә лауреат исемен ТНГ Групп җәмгыяте командасы яулады. Икенчесен Система сервис компаниясе алды. Татнефтегаз переработка идарәсе җыелма командасы 3нче дәрәҗә лауреаты булды. Язгы каникуллар күңелле һәм файдалы үтә. Азнакай шәһәре балалар иҗаты үзәгенең шахматчылар клубында муниципаль турнир узды. Анда спортның әлеге төрен үз иткән мәктәп укучылары катнашты. Мондый ярышлар районда һәр каникул вакытында үткәрелеп килә. Максаты балаларда шахмат уенына мәхәббәт тәрбияләү, иң көчле уйнаучыларны билгеләү. Әлеге турнирны мәгариф бүлеге балалар иҗаты үзәге белән берлектә оештырган. Ярышларда катнашучыларның берсе Әмир Зарипов. Ул шәһәрнең 4нче мәктәбе укучысы. Я пришел сюда, что... Мин 7нче сыйныфта укыйм. Шахмат белән инде 4 ел шөгыльләнәм. Турнирларда катнашып киләм. Нәтиҗәләр дә яхшы. Монда беренче яки икенче урынны алыр өчен килдем. Мин әбием, бабам белән дә шахмат уйныйм. Гаилә белән ярышларда җиңү яулап, Әлмәт шәһәрендә узган турнирда катнашырга туры килде. Анда әти белән бабай икенче, өченче урыннарны алды. Бабай и папа заняли 3-2.
Азнакай шәһәре балалар иҗаты үзәге методисты Рузилә Габдрахманова сүзләренә караганда, ел дәвамында шахмат белән бәйле чаралар даими уздырылып килә. Һәр каникул сайын уздырылган турнирда безнең бигрәк тә актив катнашучы мәктәпләребез бар. Алар беренче Азнакай мәктәбе, икенче Азнакай мәктәбе, Сарлы мәктәбеннән һәр вакыт безгә киләләр. Балалар иҗат үзәгенең шахмат түгәрәгенә йөрүче балалар да әлеге турнирда катнаша. Һәм шулай ук башка мәктәпләр дә һәр турнирда бик теләп катнашалар. Яшь үзенчәлекләренә карап, кызлар һәм малайлар 4 категорияга бүленеп уйнады. Бүгенге шахмат турнирында район һәм шәһәр мәктәпләрендә белем алучы барысы 37 укучы катнаша. Балалар 7 турда уйнаячаклар, ягъни һәр укучы 7 партия уйнаячак. Турнир вакытында балалар зирәклек һәм акыл ягыннан көч сынашып, үзара аралашып, вакыт мизгелләрен истә калырлык итеп үткәрде. Иң кечкенә уенчыларга бары 7 яшь иде. Миңа 7 яшь, мин әле балалар бакчасына йөрим. Шахмат уйнарга абыем өйрәтте. Турнирда беренче тапкыр катнашуым. Участвую первый раз. Соңыннан гомуми нәтиҗәләр буенча командалар арасында җиңүчеләр билгеләнде. Беренче урында Азнакай шәһәренең 2нче мәктәбе, икенче урында Азнакай шәһәренең 1нче мәктәбе, өченче урында шәһәрнең 7нче мәктәбе. Шулай ук һәр категорияда җиңүчеләр билгеләнеп, бүләкләр тапшырылды. Илмира Шәрифуллина, Алмаз Иксанов, Яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Бүгінге шулар иде. Мин Лейсан Галиева һәм монтаж операторы Динара Гайнеддинова сезнең белән сау булашабыз. Исән сау булыгыз.